1927 елдан бирле инде дәвам итә безнең шул җәмгыятьнең эшләре. Шөкер, күбесен, әйтик инде, үз ана телебездә тырышабыз дәвам иттерергә. Гореф-гадәтләрне саклап калырга тырышабыз. Мин Америкага 59 нчы елның декабрендә килдем. Килү белән татар оешмасының рәисе Хамит абый Рәшит белән сөйләшеп идарәдә әгъза булдым. Шуннан бирле татар оешмасының әгъзасы булып яшим. Мин килгәч бик күп татарлар төрле мәмләкәттән Америкага килә башладылар. Алманиядән әсир булган татарлар, Кытайдан, Төркиядән, Кореядан һәм башка җирләрдән бөтенесе сөенеп әгъза булдылар. Татар оешмасы шулай итеп шаулап яши башлады. Бөтенебез бик яхшы кушылып бина алдык. Безнең җәмгыятебез төп максаты, телебезне, динебезне, гореф-гадәтләрне һәм мәдәниятебезне саклап дәвам итә. Ерактан килгән кешеләргә үзләренең милләтләшләрен эзлиләр и табалар. Шуның хәзер интернетта ул ярдәм бирә, безнең сайт бар, ата дат ата нью-йорк дат ком. Телефоныбыз да бар. Кечкенә генә булса да, бина да бар. Минем исемем Фиал, мин Нью-Йорк Ситида тудым. Минем әтиемнең гаиләсе Китайдан килгән, әниемнең гаиләсе Финнән килгән татарлардан. Мин монда әби-бабайларым белән үстем. Монда Нью-Йорк Ситида мимарлыкка укыдым, әле мимарлыкта эшлимен. Бер architecture company-да, анда director of interiors-дамын. Миндә ике балам бар, берсе җиде яшендә, улым, аның исеме Биҗан. Бер кызым бар, өч яшендә, аның исеме Тулан. Алар минем белән татарча сөйлиләр, алар әтиләре белән төрекчә сөйлиләр дә инглизчә, иптәшләре белән инглизчә сөйлиләр. Молодец. Исәнмесез, минем исемем Әлфия. Әнәм Нәркиз, әттәм Илдар. Алар да үстеләр Чиндә, соңра Төркиядә. Без монда туып үстек. Әбәйләребез, бабайларыбыз белән бөтен кеше бу бүлмә, бүлмәдә белән татарча сөйләдек. Татарлар Нью-Йоркта бик якынбыз. Һәммәбез гаилә кебек. Яхшы вакытларда, авыр вакытларда һәммәбез бергә. Зур-зур гаилә кебек. Без менә нигә Финляндиягә килгәндә, менә Австралиягә барган күрәбез инде. Алар бит безгә караганда татарча яхшырак сөйли. Кайбер чакта без рус халкы арасында булгач, безнең күп сүзләребез урысча буталып китәсең. Ул бит гел аралашырга кирәк, гел укырга кирәк. Менә безнең тормыш, ул бит без Рәсәй, безнең бөтен ниебез урысча бара. Балалар ничек? Аларга җайлырак урысча сөйләшергә, урысча нитәргә. Шуңа күрә телне саклап калу, ул укыту гына түгел. Укытырга кирәк, ул аны куллану кирәк. Менә мин чит илдәге татарлар белән, милләттәшләр белән очрашам да, бездә бит инде менә телгә игътибар юк. Без, бездә республикада рус теле, татар теле, хөкүмәт теле. Барыбер бер кеше урыс булса, барыбер урысча сөйләшми хәлең юк. Ул аңларга тиеш. Без монда сездән күп кенә әйберләргә өйрәнәбез. Ничек менә сез шушы, сезгә бит инде анда, бездә бит теләсәң китабы бар, карасаң, теге телевидениесе бар, ние бар, мәктәпләре бар. Аңа карамастан, менә бу теге куркынычлык, тел югалту куркынычлыгы ул бар барыбер. Мин барган очракта гел очрашырга тырышам. Аннан соң безнең бит конгресс барыбер. Конгресс аша бик зур эшләр алып барабыз. Халык санын санау елы. Безгә менә хәзер үзе анда бит татар халкының саны кимергә тиеш түгел. Шуңа күрә бу эш буенча да эшләр алып барырга кирәк. Юлларны эзлибез, бәлки безнең тырышлык әле җитәрлек түгелдер. Ә менә сезнең кебек кешеләр булмаса, менә сезгә бит бер кеше акча да түләми, ни дә түгел. Үзегезнең вакытыгызны, нигезне менә шушы татарларны җыеп, анда ниндидер җыелышлар, анда сөйләшү, бәйрәмнәр. Ул бит аңа көч тә кирәк, ни дә кирәк. Менә урыны кирәк, тегесе кирәк, монысы кирәк. Шуңа күрә минем беренчедән сезгә зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә сезгә бер кеше дә бу әйберне йөкләмәгән, моны сез үзегез безнең милләт дип борчылып, вакытыгызны жәлләмичә, менә шушы эшне алып барганыгыз өчен, без бер милләт, безнең милләт өчен бер кеше дә кайгырачак түгел. Бармы без, юкмы без, бездән башка бу бер, бер кешегә дә кирәк түгел. Ул хөкүмәт политикасында да җитәрлек түгел ул әйбер. Менә ел саен күпме телләр югала. Безнең чиста татар районнары бар. Бөтенләй татар инде бар. Әлбәттә, менә шәһәр җирендә бик авыр. Балалар бакчасына менә мин малай татар балалар бакчасына бирдек. Рус телен белми. Рус теленә күчәләр. Йортта, йортта, әгәр дә йортта, гаиләдә.